İsәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Сез яшьлек тавышының яңа чыгарылышын карыйсыз. Бүгенге тапшыруда җырчыларыбызның соңгы иң кайнар яңалыклары турында сөйләшәбез. Экраннарыгызда мин Зөлфия Гыйльметдинова. Алдагы җырчыбызны без бүген озатабыз. Шулай да мин сезгә клибын искә төшереп китергә тәкъдим итәм. Кояш нурына күзләр комаша, дим ярларыннан ташкыннары таша. Язның кошлары куеп тамаша, берсеннән берсе узып сайраша. Язның кошлары куеп тамаша, берсеннән берсе узып сайраша. Язда сайрар кошымы булып, кояш нурына көйініп, канатларыңны кагынып, ұшып келсею алып. Канатларыңны кагынып, ұшып келсею алып. Атнабызның иң дулкынландыргыч мизгеле, яшьлек тавышында премьера. Син кума, мине тик кума. Беләмен, мин изге түгел. Аларның ушында билге. Ә мин исән бүген. Син гаепләмә һич мине. Ничә ел килдем сиңа мин. Алдала, мине алдала. Бер гасыр көттем диеп син. Tornalar uça, tornalar. Менә мин дә кайттым өйгә. Син кума мине, тик кума. Мин ашамаган изгегә. Син кума мине, тик кума. Мин ашамаган изгегә. Күземә, кара күземә. Шын йөзеңне ачам димә. Kabul et, meni kabul et. Hem meni başqaga berma. Yo'q dema, menga yo'q dema. Aytma anday ümitsiz so'z. Tik yarat, meni sil yarat. So'nggi taqir deyiplar tuz. Tornalar uça, tornalar. Menə min də qaytdım üyə. Син кума мине, тик кума. Мин ашамаган изгегә.
чыгыш ясаучы җырчыбызның барысы да теке. Таудан менгән сыман алга таба күтәрелә. Иң мөһиме аска карамаска, бары тик алга омтылып яшәргә. Хит парадыбызның алдагы баскычы бүген синеке. Арысылары киткен шақта, екі қозларда қойта. Шетілерді ғымыр етуім, шулы жанымыны мұңайта. Саныдуғаш жырсуза, біздінің ауыл кейіне. Айылы түнде йылдызларда түші ауыл күліне. Түші ауыл күліне. Başlarına jırlarım mındır uğtırır. Yürüydük bulunlarda şıkılıp onalar attırır. Bağınıdım bilmedim avuldan gitken şoktan. Uyku yallarım onlar bulup balalar bala şakıtan. Balalar bala şakıtan. Tamagalı uzu iteler kammışını. Bir jilbeni bilengene yazdı bulmu yazmışını. Bir kikeş avuldan faydı bulmuy izgene. Tuğan nigizi isketişse sağınuğa tüzgüne. Sağınuğa tüzgüne. Bir kikeş avuldan faydı bulmuy izgene. Tuğan nigizi isketişse sağınuğa tüzgüne. Sağınuğa tüzgüne. Sağınuğa tüzgüne. Биредә Илнат Фархуллин. Безнең ышанычыбызны ул бу атнада да акламыйча калмый. Үзенең энергетикасы, эшчәнлеге һәм Ходай биргән таланты белән ул янәдән тамашачыларыбызның йөрәкләрен яулый. Яңа клибым әзер. Тиздән ТМТ телеканалы аны сезгә тапшырыр ди ул. Әлбәттә, тамашачыларыбызга күрсәтми калмабыз, ләкин шулай да ул авыл яшьләре дип моңлануларын читтә калдырмый. Cennet pışmağına dindir Oğlunun tabiatı Munda tudak hem yaşayız Hodayının bir rahmeti Ateş tavışına uyanıran biz Oğlunun yaşları Silesen örnek bularlar Var bitimat duruşları Ateş tavışına Kimsin? Artist. Artist? Aytamish, artist shahardan qaytardilar. Bu narsa? Bu mening kostyum. Ayda ishga qaytarsalar, bu xashtirush kiyimingni sol da, ish kiyimlaringni kiy. Davay.
боларлық бар бейті матур ешілері әтәш тауышына оянған біз ауылының яшілері сөйлесең көрнек боларлық бар бейті матур ешілері сөйлесең көрнек боларлық бар бейті матур ешілері най нарай най о най нарай най о най нарай най о най нарай най ТМТV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшырубызны карамыйча калсагыз, ТМТV телеканалының рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтендә булып, социаль челтәрләребездә күзәтергә мөмкин. Жәйге җилләр җан тынычлыгын килеп урлаган. Ә мин шатланып сөю турында кемсең уйлаган. Үзелсә күпер, курыкмас игер безнең мәхәббәт, мәхәббәт. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. Башта үзара хисләр бутала, миңа шул кирәк, шул кирәк. Күңел сөюдән көлгә күмелә, уяна йөрәк. Үзелсә күпер, курыкмас игер безнең мәхәббәт, мәхәббәт. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. Безнең мәхәббәт, безнең мәхәббәт, безнең мәхәббәт. Безнең мәхәббәт, безнең мәхәббәт, безнең мәхәббәт. Безнең мәхәббәт, безнең мәхәббәт. Безнең хисләр диңгез, чиксез тирән диңгез. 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 Безнең хисләр диңгез,
Чираттагы баскычыбызны Ләйсән Ихсанова яулый. Яңалыкларына килгәндә барысы да көндәлек хәлләр белән тупланган. Көн аралаш журналистларга интервью бирә, яңадан яңа хит-парадларга чакырып торалар, яңа образ, яңа киемнәр мәсьәләсендә дизайнерлар белән очраша. Әлегә Ләйсәннән шундый яңалыклар. Марсилия ханымның жыр артыннан жырлары яздырылып тора. Яңа клиплары төшерелеп тора. Тиздән Равил Хисматуллинның Айгөл Валиуллина сүзләренә язылган «Бер гомер җитәрме» җыры дөнья күрәчәк. Безгә ни бары уңышлар теләп, читтән күзәтеп, яңа уңышларына куанырга кала.
Берничә адна элек хит парадыбызга кергән җырчыбыз Эдуард Егоров «Сез бит ул бәхет» дип аталган җырының көен үзе, ә сүзләрен әнисе язган. Эдуард кичкенәдән җырчы булырга хыялланган һәм ниһаять аның хыялы тормышка ашкан. Бүген ул үзен зәңгәр экраннардан күзәтә. Кайларда булсам да үзем хыялыйдай ашкынам. Йөгерепләр кайтам очып, балаларны сагынам. Котлаулы гомерләре, яшәү көче бирәсез, аларга син Ходаем. Гомерләр бир хәсрәтсез, котлаулы гомерләре, яшәү көче бирәсез, аларга син Ходаем. Гомерләр бир хәсрәтсез, гомерләр бир хәсрәтсез. Вакытлар ак бәхетләр, үрләр яллыгызына, Сезгә биеклекләр, җиңеп атлавыгызына, сандугачларда яшып, җырымны сез утырсыз, күңелем дарьясыдай, йөрәккә көй салырсыз, сандугачларда яшып, җырымны сез утырсыз, күңелем дарьясыдай, йөрәккә көй салырсыз, йөрәккә көй салырсыз. Өмет нуры сүнгән чакта, бирешмәгез бернигә, саф күңелле булып калып, калсыгыз гомергә, җырларым сезгә һәр чак, улларым, балаларым, бергә атлаганда җыр, дусул сезгә назларым, җырларым сезгә һәр чак, улларым, балаларым, бергә атлаганда җыр, дусул сезгә назларым. Җырларым сезгә һәр чак, улларым, балаларым, күңелем дарьясыда. Улларым, балаларым, күңелем дарьясыда, йөрәккә көй салырсыз. Мәдәниятыбызның бай хәзинәләренә мөрәҗәгать итеп, Сәйдә зур хөрмәт һәм дулкынлану белән татар һәм башкорт әдәбияты классигы Мәҗит Гафуриның 140 еллыгына багышланган яңа җырын тәкъдим итте.
İcadi eksperiment аны яңа стиль ашарга этәргән. Бу Бразилия популяр музыкасы жанры. Җырны бөтен музыка платформаларында тыңлый аласыз. Sağ bol indi. Desin sağ bol indi. Yürek kayım kinet toktap koydu. Kollar indi koldan ayrıldı. İki kanat kuyu kayırıldı. İşittin mi iken davuşamını? Min küdermin her gün kavuşunu. Birge yürügen sıkmaklarga tabanırım. Sağınırman kayduğunu sağınırım. Salkın gına üzdün aralarını. Nindi sözüm seni yaraladı. Adımın arın yürek sanaptırdı. Ayrıldık dedi, ayrıldı. İşittin mi iken davuşımını? Min küdermin her gün kavuşunu. Birge yürügen sıkmaklarga tabanırman. Sağınırman kayduğunu sağınırman. İşittin mi iken davuşımını? Min küdermin her gün kavuşunu. Birge yürügen sıkmaklarga tabanırman. Sağınırman kayduğunu sağınırman. Birge yürügen sıkmaklarga tabanırman. Sağınırman kayduğunu sağınırman. Sağınırman kayduğunu sağınırman.
Яшәмәгез яратмаган белән дип аталган композицияны башкаручы җырчыбыз Илсидә Госманова яшьлек тавышында гына түгел, төрле җыр бәйгеләрендә дә зур уңышларга ирешә. Анда аның туган авылына багышланган яңа татар җыры дип исемләнгән композициясе дөнья күргән. Мондый уңышлар Илсидәне яңа җырлар иҗат итүгә дәртләндереп җибәргән. Мөгаен безгә дә аларны ишетергә тиздән бәхет тияр. Кулларын назлап сөйгәндә, җанга салкын ишин туңамы. Үзем сөймей, үзем түзәм, язмышымны үзем сайладым. Сөю тәмен татымыйча, күпме парлар яши җирдә. Мендәрләргә яшьләрен куеп, моңзарларын сөйли җилгә. Ник түзәргә гомер берәү, без килгәнбез яратырга. Яратмаган яр белән гомерләр бит үтә зая. Яшәмәгез яратмаган белән, яшәмәгез хиссез. Яшәмәгез теләмичә, булмагыз бәхетсез. Яшәмәгез яратмаган белән, гомер зая үтәр. Җан сөйгәннәрне эзләгез, Ходай насыйп итәр. Айнар сөю сүнмәс ялкын, җылытсын безнең җаннарны. Өмет кояшы сүнгәнче, өзегез тизрәк араны. Яшәмәгез җан тапмаса, бутамагыз дус белән ярны. Аллаһ та гафу итәр, якын күрә яратканны. Яшәмәгез яратмаган белән, яшәмәгез хиссез. Яшәмәгез теләмичә, булмагыз бәхетсез. Яшәмәгез яратмаган белән, гомер зая үтәр. Җан сөйгәннәрне эзләгез, Ходай насыйп итәр. Яшәмәгез яратмаган белән, сөйгән ярлар терәк. Үз-үзеңне алдап яшәү, кемгә соң ул кирәк? Яшәмәгез яратмаган белән, гомер зая үтәр. Җан сөйгәннәрне эзләгез, Ходай насыйп итәр. Ходай насыйп итәр. Гафу итәр. Беренче баскычка килеп җиттек. Бу атнаның лидерын билгеләгәнче, тапшыруыбызны искә төшереп китик. Торналар ұша, торналар. Менә мин дә кайттым өйгә. Санылдыгач җыр суза, безнең авыл көенә. Айылы төндә йолдызлар да төшә, авыл күленә. Төшә
Башка син Худайым, гомерләр bir хәсрәтсез. Нинди сүзем сине яралады, адымын аран йөрәк санап торды. Аерылдык диде, аерылдык. Яшәмәгез яратмаган белән, яшәмәгез хиссез. Яшәмәгез теләмичә, булмагыз бәхетсез. Алдагы баскычны яулаучы җырчыбыз Зарга өр-яңа җыр яздырган. Бу җырга ул зур ышаныч белән карый һәм киләчәге бөек булачак дип ышана. Күптән түгел генә ул TMTV Production белән берлектә клип төшергән. Димәк, тиздән аның клибын безнең экраннарыбызда күзәтергә мөмкин булачак. Киләчәк башларда башлана, уйларыгыз булсын гел якты, ниятләрегез булсын яхшы, хыялларыгыз булсын олы. Уйлагыз тик күңелле уйлар, сайлагыз син дөрес юллар. Үзегез ярдәмче булсагыз, кабул булыр якты хыяллар. Уйлагыз тик күңелле уйлар, сайлагыз син дөрес юллар. Үзегез ярдәмче булсагыз, кабул булыр якты хыяллар. Сынауларда бүрек сынмагыз, курыкмагыз, туктап калмагыз. Тормышка битараф булмагыз, өметсез, хыялсыз калмагыз. Уйлагыз тик күңелле уйлар, сайлагыз син дөрес юллар. Үзегез ярдәмче булсагыз, кабул булыр якты хыяллар.
Bir saat bir mizgil сыман үтті дә китте. Демәк, тапшыруыбыз ахырына якынлашты дигән сүз. Нәкъ бер атнадан мин Зөлфия Хилметдинова сезне биредә, шушы ук вакытта көтеп калам. Очрашканга кадәр сау булыгыз.